Районда республикабыздың тәүге президенты, хөрмәтле якташыбыз Муртаза Гобәйдулла улы Рәхимовтың 90 яшьлек юбилейына арналган саралар старт алды. Ошо айканлы әдиптең исемен йөрөткән Башкорт гимназиясында Муртаза варифтары дип исемләнгән геройдар ярышы узды. Геройдар ярышында Шаймуратовсылар классында белем алган укучылар етедлектә, бердәмлектә, тиедлектә көч сынашты. Әйткәндәй, Шаймуратовсылар классы безнең районда өсәү. 2 класс Башкорт гимназиясында булдырылга, быелгы уку елында тагыла бер класс Тәвәкән мәктәбе нигезендә барлыкка килгән. 2022 елдан безнең Башкорт гимназиясында районыбызда иң беренчеләрдән булып, Миңлегали Минхажетдин улы Шаймуратов исемендәге класс асылды, һәм дә инде 2023 елда без карар кабул итеп бу классты тагыла асырга булдык. Бүгенге көндә гимназияда 6-шы, 7-шы классы бар, һәм дә инде без гимназиябызның исемен безнең тәүге республикабызның тәүге президенты Рәхимов Муртаза Гобәйдулла улын исемен йөртүе менән горурланудан башка, без әлбиттә безнең районда башка мәктәпләрдән айырмалы рәвештә 2 бөек безнең геройыбыз Миңлегали Минхажетдин улы Шаймуратовтың исемен йөртүче класс булуы менән бик горурланабыз. Бу балаларга әлбиттә бик яхшы старт булды. Старт дип әйтәм, чөнки улар икенче яклап үзләрен күрһәтергә бик возможностьлары күп булды. Менә без ел һайын уларның направлениеларын үзгәртеп торабыз. Тәүге елларда уларда патриотик рух менән тәрбияләү максаты куелга, ук дәресләре, Курай дәресләре, шуннан физическая подготовка дәресләре кертелде. Һәм быел инде менә 7-нче классын без физика, математика өлкәһендә үсештирер өчен инде үсеш нөктәһенең булган возможностьларын кулланып инде биология, цифрлы физика дәресләрен керттек, һәм дә инде артабангы 7-нче класста уларда икенче юнәлештә үсеш әзерләрбез дип өмет итәбез инде. Балаларга килгәндә, әлбиттә, улар безнең гимназиябызның йөзек кашы дип әйтергә мин оялмайм, чөнки улар арасында ысынлап та үз туган ягын яраткан, гимназияның рухын күтәргә тырышып торган укучылар. Алдынгылар рәтендә улар һәр сак ярыштарда гына түгел, олимпиадаларда, район, республика кимәлендә улар һәр вакыт алдынгылар рәтендә. Безнең мәктәп телевидениеның алыштыргыһыз алып баручылары, кайда гына барһалар да коллективтары менән еңүгә, алда булырга һәм дә инде әлбиттә куелган максаттарга ирешергә дигән көчле рух уларда бар. Сынап та шуның менән улар бик тә аерылып торалар. Әйтке килә инде бүгенге сараны без нидә максатына үткәрдек? Әлбиттә, безнең бөек шәхесебез Күгәрсин районының ардаклы улы Муртаза Гобәйдулла улы Рәхимовтың истәлегенә һәм оның тууынан 90 ел тулуга арнап без ошо сараны үткәрергә булдык. Һәм бу мәртәбәле сараны ала бирһә инде киләһе елдарда ла булган Шаймуратов асылган яңы Шаймуратов классларын сакырып, үткәреп торырбыз дигән традицияга әверелер дип уйлайбыз. Һәм дә инде үзебезнең укучыларга, уларга яңы үрдәр, яңы уңыштар теләйбез. Бұл очрашу тик яңы, яхшы кәефтәр генә килтерһен. Геройдар узышы тантаналы линейканан башланып китте. Яшь Шаймуратовсыларды район мәгариф бүлеге начальнигы Рәсүл Әхмәтьянов һәм гимназия директоры Фәйрүзә Ибраһимова тәбрикләне. Спорт һөйүселәргә уңыштар теләне. Ярыштың төп судьяһы эстафеталарның тәртибе менән таныштырды.
5 класс быйыл 14 баланан тора. Улар бөтәһелә бик матур укыйдар, тәртипле балалар. Шуның өчен мәктәп администрациясы менә уйлашып, уларды Шаймуратовлар классына исемлегенә индерергә булдык. Ата-әниләр куанып риза булдылар. Безнең ямгыять, тәвәккәл ямгыяте ярдәмендә без укучыларыбызга матур форма тектердек. 1 сентябрьдән балалар Шаймуратов генерал турасында йыр ятланылар һәм уны һәр линейкала матур итеп йырлайдар. Дивизин беләләр. Минигали Шаймуратовтың биографиясын ентекле өйрәнделәр. Һәрбер линейкала улар үзләренең флагын сыгаралар. Башка класстардан улар нимәһеннән аерылып тора? Улар актив, бөтә сараларда ла әүдем катнашалар. Тимуровслар эшендә бик актив катнашалар. Авыл тормышында ла үзләрен тик яхшы яктан гына күрһәтәләр. Һәрберсе спорт менән яратып шөгыльләнә. Баскетбол, футбол, йөзү буенча спорт комплекста улар шөгыльләнәләр аерым. Кызларыбыз клубка бейеүгә йөриләр, бейеүгә йырга йөриләр. Һәм мәктәп эсендә улар фольклор буенча бик матур кружокка йөриләр. Уларны Гөлназ Салават кызы төрле халык бейеүләренә, халык йырдарына өйрәтә. Йолаларды өйрәнәләр. Шулай ук улар ук менән атырга өйрәнәләр. Башкорт милли уеннарын ентекле өйрәнделәр. Һәм без тәнәфестәрдә уйнап алабыз. Салават тоқымдары сигенә белмәй дивизина тоғры калусы яшь Шаймуратовсылар 2 этапта көз һынашты. Укучыларның яртыһы викторинала откырлыгын һынаһа, калгандары эстафеталарда, ук атуда, автоматты һүтеп йыюда, озынлыкка һикереүдә һәм башка төр ярыштарда узышты. Әлеге вакытта бүгенге безнең Мортаза варислары дип аталган ярыштарның теоретик өлеше бара. Мәгариф бүлегеннән безгә 3 конвертта, асылмаган конвертларда викторина һораулары бирелде. Командалар 60 минут эчендә шу 30 һорауга җавап бирергә тиештәр. Һәрберенең җаваплар язылышын бланктар бирелгән. Башкортстан турында, Шаймуратов турында һәм безнең якташыбыз, беренче президентыбыз Рахимов турында һораулар. Укучылар әүдем эшләйләр, аларга уңышлар теләйбез. Мортаза варислары район геройдар ярышы еңеүсеһе дип Башкорт гимназияһының 7 Ш классы укучылары табылды. 2нче урында гимназияның 6 Ш классы укучылары, 3нче урынды Тәвәккән урта мәктәбе Шаймуратовсылары яуланы.